52 нче мәктәпнең текә бурычлар командасы. Яратканым килеп җитте, йөрәкләребез таяна. Сәхнәдә текә бурычлар тора, уен шулай башлана. Тамашачылар безгә кул чаба, алар безгә көч һәм дәрт өсти. Без дә дуслар сынатмабыз сезне, тамашага безне әйдик. Исәнмесез, дуслар! Сезнең каршыгызда Текә бурычлар КВН командасы һәм без башлыйбыз. Т! Бар! Дуслар, ә безнең беренче миниатюра мондый хәл инде бәйрәмнәрдән алдын, бәйрәмнәрдән алдыннан була торгандыр. Матурым, син миңа 8 мартка нәрсә бүләк итәсең? Бер набор. Йөзекләрдәнме? Юк, гель һәм шампунь. Нәрсә? Нәрсә? Син миңа яңа елга нинди бүләк иттең? Носки. 23 февральгә нинди бүләк иттең? Носки. Юк, яңа елга тоже. Носки. Нәрсә? Гә, ми, ңа, шул, хәтле, носки. Дуслар, клубта булган хәл. Дамир! Нәрсә? Тыңла әле. Нишләп синең артыннан шулай күп кыз йөри? Минем артыннан берәү дә юк. Кара. Ә хәзер күз алдыгызга китерегез, дәрестә булган хәл. Так, кемне чакырырга, кемне чакырырга? Нургалиев, әйдә чык, сөйлә. Y тигез X минус А. Утыр, икеле. Нәрсәне? Камалова, әйдә чык, сөйлә. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Бу әдәбият дәресеме әле? Ә бу хәл инде уенга бер көн калгач була торгандыр. Эльвина, тыңла әле. Ә нигә синең шундый күп дусларың бар, ә? Хә. Ну, беренчедән мин игелекле кеше. Икенчедән мин сөйкемле кеше. Һәм инде өченчедән мин гади кеше. Эльвина, бу бит синең соңгы билетың иде. Ярар, әле ярый әни цветной принтер алып кайткан иде. Дуслар, ә без мәктәптә мафияне болай итеп уйныйбыз. Так, беренче мәк беренче дәрестә мәктәп йокыга китә. Уяна староста. Бөтен йоклаган кешеләрнең фамилияларын язып бара. Староста йокыга китә. Аннары соң директор кызы уяна. Үзенең айфонына селфи ясый да, Инстаграмга кертә. Айфонының зарядкасы утыргач, йокыга китә. Аннары соң трудовик уяна. Трудовик. Трудовик. Әй яра. Аннары соң инде дежур укучы уяна. Ул акбур артыннан чаба. Акбурны алып килә дә йокыга китә. Аннары соң инде укытучы уяна. Мафия уйнаган өчен барысына да икелеләр куя. Шуның белән уен да бетә. Дуслар, сезнең каршыгызда Текә борычлар КВН командасы иде. Минем йөрәгемдә тик син, КВН. Рәхмәт, дуслар, җан атканыгыз өчен. Бәхетле без сез булганга. Текә борычларын сәхнәдә